Біздің жүрші проекты кастингі жеңушілері белгілі. Кеше 6 сағат дәуімінде драма театр бинасында кастинг өтті. Жюри ағзалары Туқай, Менделеевский, Мүслим, хәтті Қозаннан келген хәвескер жүршілерін тыңлады. Бірінші тур жеңушілері енді белгілі. 17 ноябрьда олар екінші сойлап алу турында қатнашачақ. Әмма һәр қатнашушы да өзін йолдыз сыман хис ете алды. Һәр қойсы видеокамера объективына ләкті. Кастингның ең қызықлы мезгілдері хәбәршібіз Лия Хабибжанова сюжетында. Борлығы 140 қатнашушы ең үлкеніне 78, кішкенесіне 17. 7 сағат дәвамында жюри ағзалары халық арасынан талантлы жыршыларны сойлады. О, елмәлік, елмәлік, тонарыны бәді кеймәдік, ой. Но кейінің башын барас түгәлерек иленергә кирәк әле бу җырны, яме? Чөнки әзрәк кенә бузыбрак җырлыйсыз. Кастингка автор башкаручылар да килде. Хәтта соңга калырга куркып иртәнге сәгать 9-да ук килеп утыручылар да булды. Үзләрен сынарга теләүчеләр Казаннан да бар иде. Кешеләр татар, французча, английча, русча җырлыйлар. Әмма минемчә без туган телебездә җырларга тиеш. Мин туган канарымны күрсәтәм, мин бит татар егете, татар малае. Шәһәрдәшебез Альберт Губайдуллин кастингта Пойтам әле элдермешкә җырын башкарды. 21 яшьлек егет төрле телләр белә. Жюри әгъзалары искәрмә ясап, аңа французчада җырлап күрсәтергә рөхсәт иттеләр. О, Champs-Élysées, oh, Champs-Élysées, oh, au soleil et sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez, aux Champs-Élysées. Катнашучыларның кастингта башка талантлары да ачылды. Бирдә хәтта эстрада йолдызларына пародия ясаучылар да булды. Мен синең бәхетең, соң димәле соң түгел. Күңелем түрендә, хаялым күгендә, иң якты йолдызым син бүген. Зур сәхнәдә күп санлы халык алдында җырламасалар да, каушап калучылар да булды. Әмма жюри әгъзалары һәркемне объектив бәяләде. Конкурсларның шарты гәҗиттән укып җырларга кирәк түгел безнең алда. Ул үзегезне хөрмәтмәү, жюри әгъзаларын, телевидение конкурс үткәрүчеләрне. 140 катнашучыдан жюри әгъзалары 16 кеше урынына 22 башкаручыны сойлап алды. Аларның исемнәре әлегә сер итеп саклана. Инде иртәгә бәйгене оештыручылар шалтыратып, аларны икенче турда катнашырга чакырачак. Ярым финал 17 ноябрьдә Барбарис күңел ачу үзәгендә үтәчәк. Лилия Хабибжанова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Бұл сізге жеткілесі соңғы мәғлумет еді. Мен Рузи Минганевсен белән соблашам. Безнең кайнар лента телефонны 51 31 31. Киләсе очрашуга кадәр.